Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Төзелеш тармагына ярдәмнең яңа асулы. Если не хватает денежных средств, то возможно увеличение. Бәясе арткан төзелеш материаллары өчен компенсацияны кемнәр һәм ничек кайтара алачак? Бу хакта Рания Абдрахманова. Жирәбә уйнатып бушлай мәйдан бүлешәләр. Дәүләт думасына сайлауларда катнашучылар агитацияга ничек әзерләнгән? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Бартик 45 сум акча түләп, 2 җәмәгать транспортыннан кулланып була. Безусловно, люди ждут от нас безопасного, комфортного, качественного транспортного обслуживания. Мы к этому стремимся. Җәмәгать транспортындагы үзгәрешләр турында Илдар Сафиуллин. Татарстанның күген төтен шылгап алган. Температура аномалиялары булган очракта янгын чыгу куркынычлыгы бар. Төтен мул, сүренме, әллә инде һавадагы зарарлы матдәләр күләме артканмы? Бу хакта Алия Хайретдинова. Президент Рөстәм Миңнеханов бүген эшлекле сәфәр белән Яршалыда булды. Россиянең гражданлык оборонасы гадәттән тыш хәлләр министры урынбасары Андрей Гурович белән бергә алар КАМАЗның фәнни тикшерүне үзәгенә бара. Заманча янгын сүндерү һәм авария коткару техникасын булдыру юнәлешендә хезмәттәшлек турында сөйләшәләр. Рөстәм Миңнеханов белән Андрей Гурович КАМАЗ мастер командасы белән очрашып, узышчыларның йөк машиналарында да йөрделәр. Хорошо. Төзелеш тармагына ярдәм итү өчен яңа чара. Россиядә шундый механизм барлыкка киләчәк. Аны илнең хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин имзалаган. Сүз төзелеш материалларына бәя арту белән бәйле рәвештә төзүчеләрнең өстәмә чыгымын капларга мөмкинлек бирүче алым турында. Татарстан төзүчеләре аңа ничек карый, шартлары белән канәгатьме? Гомумән, бу алым ничек эшләячәк? Рания Абдрахманова тулырак. Бәяләр артты инде. 30%-нан 50%-ка кадәр. Төзелеш материалларын күпме генә алдан сатып алып куйсак та, бәя артудан качып булмый ди төзүчеләр. Плиткаларны без заранее, как говорится, сам акчаларын түләп, алар монда инде ул Казанда, біз аларны әкрен-әкрен базадан ташыйбыз. Алып киләбез вернее, потому что бүтән әйберләрне алып килеп тоже дөрес булмый, качествосы аннан нарушается, так скажем. Эш башланган төзелештә материал бәясе белән проблеманы хәл итү өчен узган атнада яңа механизм уйлап табыла. Ул дәүләт килешүләре буенча башкарылган объектта өстәмә чыгымнарны капларга мөмкинлек бирәчәк. Төзелеш тармагына ярдәм итү өчен мөһим карар кабул ителде. Хөкүмәт төзелеш чималарына бәя арту белән бәйле рәвештә дәүләт килешүе буенча төзелә торган объектлардагы чыгымнарны кайтарырга мөмкинлек бирә торган механизмны раслады. Ул төзелеш оешмаларына төзелешне туктатмау һәм бүлгенлеккә төшмәү мөмкинлеге бирәчәк. Димәк, халык өчен әһәмиятле объектлар төзелеше дәвам итә. Яңа күрсәтмәгә әле 3 кенә көн төзелеш оешмалары хәзер аның шартлары белән таныша. Постановление действительно очень интересно для нас, для строителей. Без төзүчеләр өчен күрсәтмә кызыклы, алга таба ничек булыр, аны алуның әле төгәл тәртибе юк. Материаллар агач та, металл да, аларга бәйле башка чималларның да бәясе чыннан да артты. Һәм бу безнең өчен авырлык тудыра. Яңа күрсәтмә федераль программалар буенча төзү, төзекләндерү, капиталь ремонт һәм мәдәни мирас объектларын саклау өчен башкарылган эшләргә кагыла. Әмма компенсация төзелеш бәясенең 30%-нан да артмаячак. Аны алуның үз шартлары да бар. Сроки исполнения данных контрактов. Шартлар буенча төзелеш килешүенең вакытын үзгәртергә ярамый. Килешү 2021 елның 1 июленә кадәр төзелгән булырга тиеш. Шул вакытта төзелеш объекты 100 миллион сумнан арзангарак төшкән очракта әлеге проектка тотылган акчаларның нәтиҗәлелеген кабат тикшермәячәкләр. Яңа шартлар турында сөйләшү өчен заказ бирүче белән подрядчы оешма үзара яңа өстәмә килешү генә төзергә тиеш булачак. Бүген Татарстанда 40-тан артык программа тормышка ашырыла. 50 миллиард сумлык төзелеш эшләре башкарыла. 6 ил күләм проект буенча тагын 95 объект төзелә. Хәзер кайсы кырылма ни дәрәҗәдә төзелгән, аңа өстәмә чыгымнар кирәк булачакмы? Шуны анализлыйлар. Белгечләр исә яңалыкның файдалы булачагына ышана. Сегодня чуть меньше 1000 домов должны быть отремонтированы. Бүген Татарстанда 1000-гә якын йортны капиталь төзекләндерәләр. Димәк, төзелеш материаллары бәясе арту сәбәпле акча җитмәсә, килешенгән бәяне арттырып булачак. Күрсәтмәдән күренгәнчә акча федераль бюджеттан бөлінә. 2021 елда республикада социаль мәдәният өлкәсе инженерлык инфраструктурасы объектларын һәм
көп фатирлы йортларны капиталь ремонтлау программасы 78%-ка өтелді. Есігізге түшірем, быйыл Татарстанда шундай 27 программа гамәлгә ашырыла. Жиып исәпләнгәндә аларга 3000-нән артык объектлар керә. Һәм аларга да акча җитмәү проблемасы килеп туса, моннан чыгу юлын эзли башлаганнар инде. Татарстанда да федераль дәрәҗәдәге яңа механизм кебек үк төзелешкә ярдәм итү өчен яңа алым булдыру эшләре башланган. Ранем Трахманов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Казанның метро электротранс оешмасына бүген үк 500-дән артык хезмәткәрне эшкә алырга әзерләр. Кондуктор, трамвай һәм троллейбус йөртүчеләр, аларны ремонтлаучыларга кытлык. Бу хакта бүген Казан мэриясендәге киңәшмәдә сүз барды. Предприятиедә хәзер хезмәткәрләр генә түгел, яңа эш алымнары да эзлиләр. Бүгеннән башлап яңа тариф гамәлгә керде. 45 сум акча түләп, 2 җәмәгать транспортыннан файдаланырга мөмкин. Моның шартлары нинди? Бу хакта Илдар Сафиуллин. 1 июльдән метро электротранс оешмасында хезмәт хакын 15%-ка арттырганнар. Хәзер Казанда троллейбус һәм трамвай йөртүчеләр уртача 46 000 сум акча ала. Кондуктор 35 000-га якын. Шулай да кадрларга кытлык зур. 572 хезмәткәр җитми. Водить троллейбус легче, чем... Троллейбус йөртү автобуска караганда җиңелрәк дип санала. Ул билгеле урыннардан гына хәрәкәт итә. Шуңа бу вазифада хатын-кызлар шактый. Гүзәл затларга да бездә эшләп яхшы хезмәт хакы алу мөмкинлеге бар. Эш эзләүчеләрне көтеп калабыз. Быел җәй башыннан бирле 12 километрдан артык трамвай юлы ремонтланган. Барлыгы 30 чакрым юлны төзекләндерү бурычы тора. Трамвайлар техник яктан төзек, ә менә троллейбусларны яңартасы бар әле. У нас есть планы по их обновлению. Киләсе елга имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары дигән федераль программадан файдаланырга уйлыйбыз. Россия буенча шундый грант кертелде. Без анда җиңдек. Бу программа буенча газ белән йөри торган автобусларны да яңага алыштырабыз. Аның 60%-ын федераль бюджет түли. Киләсе елда 25 троллейбусны яңартабыз дип өметләнәбез. Бүгеннән башлап Казанда трамвай, троллейбус һәм метрода йөрүчеләр өчен махсус тариф гамәлгә керде. Моның өчен бары тик 45 сум акча түләп, 2 җәмәгать транспортыннан бер артлы файдаланырга мөмкин. Моның өчен 2 төп шарт үтәргә кирәк. Түләгән вакытта бары тик транспорт картасыннан файдаланырга һәм 45 минут вакыт эчендә бер җәмәгать транспортыннан икенчесенә күчеп өлгерү мөһим. Күчеп утыру тарифыннан банк картасы яки акча белән түләгәндә файдаланып булмый. Сүз уңайыннан күптән түгел Казанда икенче маршрут буенча йөрүче троллейбус кондукторсыз эшли башлады. Махсус валидатор ярдәмендә хезмәт күрсәтелә. Аның ни дәрәҗәдә отышлы булуына 3 айдан нәтиҗә ясаячаклар. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда yollar тыныч булмады. Соңгы тәүлектә республика юлларында 4 кеше үлә. Мәскәү-Уфа трассасында Лада Грант автомобилен йөртүче Каршыякка чыга һәм Volkswagen Polo машинасына килеп бәрелә. 2 пассажир шунда ук үлә. Тагын бер хатын-кыз һәм Volkswagen йөртүчесе белән бер пассажиры җәрәхәтләнә. Алар хастаханәдә. Әлки районында Лада автомобиле юл читенә әйләнеп каплана. Йөртүчесе 60 яшьлек ир-ат берничә сәгатьтән хастаханәдә җан биргән. Төнлә Казан-Оренбург трассасында Шкода Октавия машинасы җәяүлене бәрдерә. Юлның бу урыны яктыртылмаган булган. 30 яшьлек ир-ат һәлакәт урынында үлә. Казанның Осинова урамында автомобиль юлын төзекләндерергә әзерләнәләр. Дәүләт экспертизасы проектка уңай бәяләмә биргән. Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбедә хәбәр иттеләр. Юл кеше күп яши торган Салават күпере һәм күп йөри торган Горький шоссесын тоташтырачак. Шул рәвешле бөкеләрдән кытылырга җыеналар. Хәзер трасса туры килә торган йортларны алалар. Бу участоклар ничек бәяләнә? Юл нинди мөмкинлекләр ача? Киләсе репортажда. Каждый день здесь пробки. И утром, и вечером. Осинова урамында бүкеләр идән чыгуга башланады. Воронов-лар монда 20 елдан артык яшиләр. Соңгы елларда эшкә бару да, өйгә кайту да кыенлашкан. Большая здесь загруженность. Монда машиналар бик күп. Салават күпер төзелгәнче мондый хәлнең булганы юк иде. Поток очень большой. Бигрәк тә иртә белән бүкеләргә түзәрлек түгел. Барам да кайтам да диме, юлга чыгарга куркып торабыз. Төзекләндерү юлны бушатырга тиеш. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр итүләренчә, Салават күпере һәм Горький шоссесын тоташтыручы урамны киңәйтәчәкләр. 1,5 чакрымдагы участок 2дән 4 рәткә җитәчәк. Тротуар, велосипед юллары, яктырткычлар, инженерлык коммуникацияләре яңадан урнаштырыла. Светофорлар һәм тавыштан саклау экраннары куелачак. Расширение в любом случае нужно. Сүз дә юк, киңәйтергә кирәк. Яхшыга үзгәрешләр булыр дип өметләнәм. Просторнее ездить будет без пробок. Урамны киңәйтү юлына 19 җир кишәрлеге эләгә. Милекчеләр белән килешү бар. Участок һәм курылмаларны сатып алу өчен Татарстан бюджетыннан 128 миллион сум бүлеп бирелгән. В настоящее время все соглашения с правообладателями на выкуп подписаны. Бүгенгә сатып алу турында барлык документлар имзаланган, милекчеләргә түләүләр күчерелде. Татарстан президенты исеменә бу юлны төзекләндерүгә акча бирүдә ярдәм күрсәтү буенча хат юлланды. Салават күпере зурайда юлны төзекләндерү кирәклеге үзен күптән сиздерде ди Илсур Метшин. Микрорайон 2014 елда төзелә башлый. 7 ел эчендә 45 йорт сафка баскан. Бу 13 меңгә якын
фатир. Быел тагын 12 йорт кулланышка тапшырылачак. Не всегда движение к цели бывает быстрым. Да. Максатка ирешүү жеңілерден түгел, ортық ұзын булмаган юл участогын ремонтлау үшін де әзірлік керек. Шелтерлерні шығарасы, циклендірілешек юлда тұрған жер участокларын сатып аласы бар. Бүгін біз финиш сызығында проект әлеге микрорайонда яшәүчеләргә транспорт хезмәт күрсәтү мәсьәләсен хәл итәр дип уйлыйм. Төп эшләр кайчан башланыр түгел әйтмиләр, төзекләндерү өчен 1 миллиард сумнан артык акча каралган. Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Галиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Безгә якын төбәкләрдәге янгыннар, югары атмосфера басымы һәм аномаль эссе август Татарстанны чолгап алган сөремгә шул сәбәпче булырга мөмкин ди КФУ метеорологлары. Казан, Әлмәт, Чаллы, Бөгелмә һәм Мөслим халкы болытлар күксел төскә керде. Ә су өстендә Кырым бар дип белдерә. Татарстанга төтен каян килгән, ул кеше сәламәтлегенә зыян китерә аламы? Сөремле һава кайчан таралачак? Бу сорауларга җавапны Алия Хәйретдин эзләде. Республиканы төтен чолгап алган татарстанлылар социаль җилтәрләрдә соры томан эчендә калган шәһәр, район күренешләре белән бүлешә. Мәсәлән, бу Әлмәт шәһәре, монда төтенне күрше төбәкләрдәге янгыннар белән бәйлиләр. Машинада барганда ерактан күренеп тора, Әлмәт өстендә смог икәне. Пожарлар бит, шул яклардан киләдер безнең якларга. Удмуртияда макайдар тоже яна бит инде. Ул безгә ярак түгел бит, безнең күршеләр. Казанлылар сөремгә артык игътибар бирмәй, аксыл күксел болытларында һава торышының алмашынуы белән бәйлиләр. Дыма-то не чувствуется. Төтен исе сизелми бит, Себердән үк килеп җитмәгәндер әле. Минемчә, бары тик һава торышы үзгәрә. Я считаю, что это не пепел. Көл түгел, бу бары тик температура айырмасы. Көндез бигесе, кичен суыта. КФУ метеорологлары һавада төтен таралуга берничә сәбәп бар ди. Беренчесе Идел буе округындагы янгыннар. Мәсәлән, Мордовия, Башкортстан, Самара, Түбән Новгород һәм Саратов өлкәләрендә. Көл таралмауына антициклон сәбәпче ди белгечләр. Шул рәвешле сөремне җил туздырмый, ул атмосферада саклана. Тагын бер сәбәп экология белән бәйле. Добавляется и выхлоп. Янгыннар көліне машиналар сәреме, сәнәгать оешмаларынан чыккан зарарлы матдәләр дә кушылырга мөмкин. Антициклон булу сәбәпле олар таралмый, шәһәр районнар өстенә җыела. Әмма экологлар һавадагы зарарлы матдәләр күләме артуын кире кага. Превышение содержания загрязняющих веществ. Экология министрлыгының станцияләрендә тикшерүләр үтте. Алар республикада һаваны пычратучы матдәләр күләме артмавын күрсәтә. Татарстанда әлегә урманнарда янгыннар юк, әмма быелгы җәй тотрыксыз булды диләр Республика урман хуҗалыгы министрлыгында. 2010 елдан бирле Татарстанда урманнар янмаган. Быел 10 очрак теркиләр. Термик нокталарны һавадан күзәтәләр. Безнең 4 һәм 5 югары янгын чыгуы класслары булган очракларда без авиация буенча һавадан күзәтәбез урманнарны. Хәзерге көндә 150 сәгатьтән артык инде без очтык. Һавадагы төтенне метеорологлар август аеның җылы һәм яңгырсыз булуы белән дә бәйли. Әлегә Татарстанда явым-төшем нибары 4 мм тәшкил итә. Норма буенча ул 60 мм булырга тиеш. Булай дәвам итсә, бу елның августы бер гасырның иң җылысы дип табылачак. КФУ метеорологлары августның азагына кадәр явым-төшем көтелми диләр. Сыры болытларны яңгыр тамчылары да бастыра алмаячак. Димәк, Татарстандагы сөремле һава торышы әле берәр атнага сузылырга мөмкин. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Югары Слан районында яшәүчеләр алма бакчасын кистерткән җир хуҗасын җавапка тартуны сорый. Район хакимияте әлеге урында парк ясарга тәкъдим итә. Бу хактагы язманы Реальное время интернет газетасынан укыгыз. Татарстан, Мәскәү һәм Алтай белән бер рәттән соңгы тәүлектә ковид белән авыручылар саны кимегән төбәкләр исемлегенә кергән. Бу хакта Россия оператив штабы хәбәр итә. Татарстанда тагын 49 кеше коронавирус белән авырый башлаган, 6 кеше үлә. Бу 3 хатын-кыз һәм 3 ир-ат. Россиядә исә 20765 кеше коронавирус диагнозы куелган. Мәскәүдә ковид йоктыручылар 1489 кеше. Санкт-Петербургта 1383, Мәскәү өлкәсендә 1362, Башкортстанда 290 очрак. Татарстанда 922 меңгә якын кеше ковидтан вакцина ясаткан, 741 меңнән артыгы икенче дозасында. Казанда Россия спорт державасы форумының иң югары дәрәҗәдә оештыру максаты куела. Бу хакта Татарстан президенты бүген форумга әзерлек буенча оештыру комитеты утырышында белдерде. Киңәшмә онлайн форматта узды. Аны Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко үткәрде. Исегезгә төшерәбез, форум Казанда 8-10 сентябрьдә узачак. 2500 кунак һәм катнашучыларның килүе көтелә. Форум белән бер үк вакытта Казанда БДБ илләренең беренче уеннары да узачак. Анда 10 илдән 1500 спортчы көч сынаша. Казанның соңгы 10 елда 100дән артык ярыш уздыру тәҗрибәсе бар. Развитие профессионального и массового спорта – одно из приоритетных направлений в республике. У нас реализуются различные программы и проекты.
благодаря которым созданы комфортные условия для достижения спортивного отрасли самых высоких результатов и приобщения населения к занятиям физической культурой. Qozanda зорлар һәм яшүсмерләр арасында катнаш сугыш төрләре буенча Европа чемпионаты башланды. Халыкара спорт чарасында катнашучыларны һәм кунакларны республика җитәкчелеге исеменнән Татарстан Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Ул үз чыгышында Казанны Россиянең спорт башкаласы дип аталуын билгеләп үтте. Дәрәҗәле турнирда 14 илдән 200-дән артык спортчы катнаша. Финал ярышлары һәм рәсми ябылу тантанасы 20 августка билгеләнгән. Я уверен, каждый из бойцов, которые прибыли на эти соревнования, покажет несгибаемый характер, силу воли и зрелищные профессиональные бои. Сайлау алды кампаниясының кызу чоры башлана. Дәүләт думасына сайлауда катнашачак партия вәкилләре һәм бер мандатлы округлардан кандидатлар бүген басма матбугатта мәйдан бүлү буенча җирәбәдә катнашты. Мәгълүмат чараларында агитация 21 августтан башланачак. Кандидатлар аңа ничек әзерләнә? Гөлнә Сәйфетдинова репортажы. Гәҗит битләрендә үзләре турында мәгълүмат кайчан басылыр, шулай конверт ачып сайлыйлар. Барлыгы 86 басма матбугат чарасы сайлауда катнашучыларга үз сүзен әйтү өчен мөмкинлек бирә. Электен эшләп килгән уже күнеккән партиялар булса, тагын жаңа партиялар бар, алар үзләренең платформаларын халыкка җиткерергә үзенең нәрсә бирәләр, нәрсә күрсәтәләр, шуңа мөмкинлек булачак барысында. Район газеталары менә атна сайын 2-3 чамасы бирәчәкләр алар. Басма мәгълүмат чараларында 512 язма чыгачак, бушлай урын һәркемгә тигез бүленә. 21 августа стартует. 21 августта сайлау алды кампаниясының иң кызыклы чоры матбугатта агитация башлана. Без бу этапка әзерләндек. Җирәбә уйнатуда бу чор үзе дә актив узар дип уйлыйм. Дәүләт думасына сайлауда 14 партия теркәлгән. Татарстанда бер мандатлы 6 округтан 53 кандидат катнаша. На протяжении всей избирательной кампании, так сказать. Без сайлау кампаниясы барышында эш алып бардык, сайлаучылар белән очраштык. Әлбәттә, мәгълүмат чараларында агитация күп кешегә барып җитү мөмкинлеген бирә. Алып барылган зур эш турында мәгълүмат җиткерү өчен безнең партия бу мөмкинлекне файдаланачак. Проблемалар юк. Анда нәрсә әйтергә, нинди готовиться кирәк дип, юк, бернинди проблема да юк. Что телевизорда да без әйтәбез, что газетлардан да язабыз. Мин әлбәттә әзер бу форматта сражение алып барырга. Все зависит от формата. Барысы форматка бәйле. Гәҗиттә никадәр урын бирелә, шуңа карап алдан әзерләнгән материалны кулланачакбыз. Все агитационные материалы у нас готовятся заранее. Барлык агитация материаллары алдан әзерләнә. Шуңа да гадәти эштән сайлау кампаниясына күчү авыр түгел. Программаны тулысынча чагылдыру өчен берничә төрле вариант әзерләдек. Җирәбә уйнату иртәгәдә дәвам итәчәк. Телевидение һәм радиода бирелә торган бушлай эфир вакытын бүлешәчәкләр. Гөлнә Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген партияләрнең бюллетеннәрдә нинди тәртиптә урнашачагын да ачыкладылар. Россия үзәк сайлау комиссиясендә урыннарны билгеләү буенча җирәбә узды. Исемлекнең башында КПРФ, аннары Зеленая партиясе, ЛДПР, 4нче урында Новые люди фиркасы, 5нчедә Бердәм Россия, алардан соң Гадел Россия, дөрестлек өчен Яблоко үсеш партиясе килә, 9нчы урында Ире һәм Гаделлек партиясе. Россия коммунистлары 10нчы баскычта урнашкан. Гражданская платформа 11, Зеленая альтернатива 12, Родина партиясе 13нчы урында. Исемлекне пенсионерлар фиркасы тәмамлый. Бердәм дәүләт имтиханнарын 100 балга тапшыручы укучылар саны буенча Татарстан Россиядә алдынгылары рәтендә. Республика укучылары Мәскәү һәм Санкт-Петербург яшьләреннән генә калыша. Татарстанда БДИны 100 балга язучылар 246 кеше. Бу былтыргы белән чагыштырганда 18 укучыга күбрәк. Алар арасыннан 11 кеше икешәр фәнне 100 балга яза. Имтиханнарны бик яхшы тапшыручыларга акчалата бүләк каралган. Бер фәнне 100 балга бирүчеләргә 15 мең, 2 фәннән 100 бал җыючылар 25 мең сум. Укучыларны имтиханга яхшы әзерләүче шәһәрләр дип Казан, Яршалы, Әлмәт һәм Түбән Каманы атыйлар. Алар күбрәк сайлыйлар, медицинаны сайлыйлар, инженерлык һөнәрен сайлаучылар да бар, төзүчелек һөнәрен сайлаучылар да бар. Чөнки һәрбер баланың үзенең тормышка карашы, үзенең бит яшәеше өчен, алдагы тормышы өчен, киләчәге өчен ул һөнәр сайлый. 5 ел республиканың иң әйбәт мәктәпләрдән берсендә укыдым. Менә хәзер мин ЕГЭ буенча 2 предметны 100 балга бирдем. Хәзер
Мәскәүгә китәм укырга. Аннары әлбәттә Мәскәүдән өйгә кайтасым килә, чөнки монда әниләрем, әтиләрем, әбиләрем, бабаларым. Бүгін танылған композитор Рөстәм Яхинның туына 100 ел буңайдан Татарстан президенті үз Инстаграм сәхифәсендә аңа багышланган видео урнаштырды. Бүгін танылған композитор республика гимнының авторы Рөстәм Яхинның туына 100 ел. Ул язган көйләр ярдәмендә аның турындагы якты хәтирә йөрәкләребездә мәңге сакланыр диелә видео турында. Бүгін аның қабіріне һәм һәйкәленә чәчәк алып келділер. Бір нотасынан уктанып алына торган көйләрен искә алдылар. 400-гә якын җыр һәм романс, 20-дән артык пьеса, камера, инструменталь ансамбльләр өчен әсәрләр иҗат иткән шәхес бөтен гомерен музыкага багышлый. Казан дәүләт консерваториясендә укыта, Татарстан гимны өчен көй иҗат итә. Рөстәм Яхинның «Китмә сандугач», «Серле күзләр», «Оныталмыйм» кебек җырлары классикага әйләнә. Рөстәм Яхинны күреп белгән, аның фортепиано өчен язылган барлык диярлек көйләрен уйнап чыга. Яхин белән бер чорда яшәгән кешеләрнең истәлекләреннән торган китап төзи. С молоком матери он впитал. Аңа телгә мәхәббәт ана сөте белән керә. Ул татарчада, русчада искиткеч матур һәм дөрес сөйләшкән. Ул иҗат иткән көйләр синдә шундый хисләр уята, кайчак елыйсы килә башлый. Күңелем төшми синнән бүтәнгә. Рөстәм Яхин 400-дән артык җыр, романслар авторы, 20 пьесага көй иҗат итүче. Ул Татарстан гимнының музыкасы авторы да. Сынчы рәссам Асия Миңнуллина Рөстәм Яхинны нәкъ шушылай сүрәтли, моннан ул үзе эшләгән консерваториягә карап торасыман. Әлеге һәйкәлне бөек композиторның 96-нчы туган көненә багышлап 2017 елда ачканнар иде. Рөстәм Яхин янында куакларга кунган сандугач. Нәкъ аның иң популяр композицияләренең берсендәге кебек. Сандугач, сандугач. Каберенә көннең икенче яртысында һәйкәленә. Рөстәм Яхинга бүген чәчәк алып килделәр. Мәдәният министрлыгы җитәкчелеге, татар музыка сәнгать әһелләре, аның иҗатын яратучылар. Ул консерваториядә укыта, яшьләрне көй язарга гына түгел, татар моңын тоярга өйрәтә. Европа тамашачылары да белә дип әйтәсем килә. Ул безнең горурлыгыбыз. Аның романсларына килгәндә, ул төпсез күл кебек. Гаҗәеп искиткеч чиста, саф чишмә суы белән сафланып тора торган иҗатның бер төре. Халыкара конкурслар аның исемен йөртә, танылган җырчылар аның кабатланмас классик әсәрләрен башкара. Сентябрьдә Казанда Рөстәм Яхинга багышланган концертлар башланып китәчәк. Ә Мәскәүдә татар композиторы көйләре татар мәдәнияте көннәрендә яңгырый. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Фәрит Гыбаевның «Ярты гасыр һөнәрдә» дип аталган күргәзмәсе ачылганда фотографның төрле чорларда төшерелгән ак һәм кара төсләрдән торган сурәтләре урнаштырылган. Фәрит Гыбаев фото белән 7 яшендә вакытта ук. Аңа әти-әнисе камера бүләк иткәч кызыксына башлый. Хәзер аңа 70 яшь, ул танылган фотожурналист. Хезмәтләре Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә куела. Бүген аның күргәзмәсе Татмедиа бинасында ачылды. Экспозициядә Казанны сүрәтләгән пейзажлар, Ментимер Шаймиев, Евгений Евтушенко, Рудольф Нуриев кебек билгеле шәхесләрнең портретлары да бар. Выставка называется «Полвека профессии». То есть вот последние 50 лет связаны с профессией журналиста. 50 лет я вот связан с этим изданием. В общем-то, я получил действительно профессию журналиста, получил вот все те какие-то творческие, будем так говорить, прошел какие-то творческие ступени своей карьеры. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru.
Татарстанда 9-нчы ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. У ребенка боль в ушах, не дышит нос и часто болит горло? Обратитесь в медцентр здоровья семьи. Опытные лор-врачи-эксперты, лечебные манипуляции, хирургические операции. Казань, 204 2700. Хорошую аптеку, и я могу угадать с 3 нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены. Лето заканчивается. Успей получить подарок за покупку в Фармленде. С первой встречи ты легко поймешь. Фармленд, что надо. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь август в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло Акмай. Акмай – все как по маслу. Hürmetli tomoshachilar, Tinchurin teatri sizni 19 avgustdan 29 avgustga qadar bo'lajak bayram spektakllarida kutib qoladi. Biletlar olurga oshig'ingiz. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. В Казанском цирке с 24 июля новая цирковая программа «Дикая планета». Hürmetli teatr süyüşçüler, Gileskar Kamal Teatrı sizge şehir hem Respublika günü oңайынан 25 avgustdan 29'una kadar o'zining eng populyar spektakllerini taqdim etdi. Biletlar sotuvda 12 yoshdan ulkanlar uchun. Bayram konserti. Qatnashchilar Zaynab Farhiddinova, Filus Qohirov, Vil Usmonov, Marcel Vag'izov, Zarina Hasanchina, Ilgiz Muhiddinov, Olina ham Ozod Karimovlar, Ilnar Miranov, Ilusa Xujina, Ilgiz Shayxraziyev, Zulfat Zinnurov. 30 avgust Filarmoniya. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә тулырак кыскаганы мәгълүматтан соң. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Август ахырына кадәр китереп бирү фатурага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда көн аяз һәм кояшлы булачак, явым-төшемнәр көтелми. Республикабызда һава торышына киң кырлы акрын гына күчеп йөри торган антициклон тәэсир итә. Ул һава массаларын җылыту сәбәпле көндезге температура шактый күтәрелә. Төньяк көнчыгышта да температура 32 градуска кадәр күтәрелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста аз болытлы явым-төшемнәр көтелми, температура шулай ук 32 градус. Бу көннәрдә республикабызда температура нормадан 7 градуска югары, ә киләсе атнада һава шартлары үзгәрә ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кояшлы һәм җылы, җил көн яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяза 30 градус җылы. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта иртәнге сәгатьләрдә бераз яңгыр сибәләп үтсә дә, аннары көн буе инде көн кояшлы һәм җылы булачак. Бу көннәрдә урманнарда янгын чыгу хәвефе зур. Табигать кочагында мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Аркадагы авырту юкка чыгарга мөмкин. Оксана Кузина умыртка баганасын даулау буенча операциясыз технология авторы. Хәтта бу сирне дә теләсә кайсы яшьтә операциядан башка бетерергә була. Бер нинди дә фокуслар түгел, бары тик алдынгы технологияләр генә. Доктор Оз. Көндезге сәгатьләрдә Казанда явым-төшемнәр көтелми. Төнлә бераз яңгыр сибәләп үтәчәк, 32 градуска кадәр җылы. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Сау булыгыз.